Это нас не красит. Вот как бы нам не было, мы все-таки не должны допускать таких вещей. И с людьми, конечно, надо как-то объясняться. Президент бүгінгі кеңешмеде көтерген төп мәселелерінің бірсі өлішші мобилизацияға ілеккен ир-егітлер үшін оңайлы шартлар булдыру. Шул шақтағына хәрбилерні жию пунктларында барда тәртипте булачак ди ул. Шул рәвешле Рөстәм Миңнеханов Казанның танк училищесында урнашкан палаткалар шәһәрчегендәге хәлгә карата үз фикерен җиткерде. Исегезгә төшерәбез, җомга көн кич белән мобилизацияләнгән егетләр ягырга китергән утын юеш, телефон өчен розеткалар җитми дип зарланды. Шул турыдагы роликлар интернетка чыкты. Без һәр нәрсә өчен җавап бирәбез, диде Рөстәм Миңнеханов. Есть у людей какие-то вопросы житейские, там, организационные, правовые. Мы все эти вопросы решаем. С вашей стороны тоже должна быть четкая, слаженная работа. Это не только ваш недостаток, это наш общий недостаток. Вы посмотрите, палаточный город создали, всю инфраструктуру создали. В целом-то работа организована, люди питаются, тренируются, учатся. Но вот такие моменты имели место, и мы об этом не можем промолчать. Вот здесь мы как бы одна семья, все мы ответственные. Это прежде всего как руководитель республики в мой адрес. Значит, мы где-то что-то не досмотрели. Шулай ук президент хәрби комиссариатлар өчен яңарту мәсьәләсен күз уңына алды. Хәрби бурычлыларны исәпкә куюны тәртипкә салырга кирәк, диде Рөстәм Миңнеханов. Россия президенты Владимир Путин илнең оборона министры белән очрашуында шундый күрсәтмә биргән иде. Нужно сделать необходимые выводы, нужно модернизировать всю систему работы военкоматов. Эта работа, как известно, напрямую связана с взаимодействием с региональными органами власти. От граждан учреждений предприятий республики поступило 35,5 миллионов рублей, из них 33,6 миллиона рублей было израсходовано на укомплектование обмундированием. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләргә ярдәм турында Лейла Фазлыева сөйләде. Хәйрия фондының махсус счетына битараф булмаучылар акча күчерә тора. Егетләрнең күпчелеге бу сумманы җылы кием салым алуга тотуларын сорый дип белдерде премьер-министр урынбасары. Шулай ук мобилизацияләнгән ир-егетләрнең балаларына бер тапкыр бирелә торган 20 мең сум акчаны күчерү, аларны мәктәптә бушлай ашату, балалар бакчаларына түләмичә йөртүгә кагылдылар. Республика буенча 700 волонтер гуманитар ярдәм җыю белән мәшгуль. Работа очень разноплановая, включает в себя адресную помощь семьям мобилизованным. Күп төрле һәм күп яклы эш алып барыла. Мобилизация буенча чакырылучыларның гаиләләренә ярдәм күрсәтелә. Килгән мөрәҗәгатьләр карала, хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыела һәм җибәрелә. Татарстанның барлык районнарында муниципаль штаблар булдырылды. Мобилизацияләнгән егетләрнең гаиләләренең социаль паспорты төзелә, аларга нәрсә кирәге ачыклана. Өлешчә мобилизациягә эләккән кешеләр һәм аларның гаиләләре ярдәм сорап, ярдәм янәшә хәрәкәтенең кайнар элемтә телефонына да шалтырата ала. Бердәм номеры 122. Шулай ук мәрхәмәтле Казан системасына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Аларга 33 мең мөрәҗәгать килгән. Күп өлешен Татарстанның кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле карый. Бүген республика президенты үз теләге белән махсус хәрби операциягә китүчеләрнең балаларына да 20 мең сум акча күчерү турында күрсәтмә бирде. Рания Абдрахманова, Алия Хайретдинова, Марат Хусейнов, Яңа гасыр каналы.